Аллах Субхану ва Тааля Коръанда менә иң беренче Аймран сүрәсенең 8-нче аятында дуа формасында әйтә: Раббана ла тузиъ кулубана ба'да из хадайтана ва хаб лана мин ладунка рахма иннака антал ваххаб. Нәрсәди? И Раббыбыз ди. Менә бу дуганы безгә ятлап һәр вакытта да кылырга кирәк шушы хаклыктан, туры юлдан адашмас өчен. Менә монда да и Раббыбыз безне ди хидаяткә күндергәннән соң ди, йөрәкләребезне хаклыктан адаштырмады. Син безгә үзеңнең рәхмәтеңне бүләк ит. Дөрестлектә син бит бүләкләүче, бирүче ди. Димәк, менә монда Ваххаб исеме бирүче, ягъни инде бүләкләүче дип килә. Бу беренче дәлил. Икенче аят Сад сүрәсенең 9-нчы аятында килә. Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә: Яки Рабб أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. Яки Раббыңның рәхмәт хәзинәләре аларның кулындамы ди. Ягъни кешеләрнең яки путларның, сыннарның аларның кулындамы дип Аллаһ Тааля сорау бирә. Һәм әйтә: Ул Аллаһ азиздер, ягъни куәтле, җиңелмәс бер кайчанда. Һәм нәрсә? Ул бирүчедер ди. Ал-Ваххаб.